Тобиплар эндоскоп ярдәмендә юан ишәкнең эчке өслеге торышын карый. Колоноскопия усулы җәрәхәт һәм полипларны ачыклау мөмкинлеген бирә. Колоноскопия процедурасында төрле патологияларны без выявляем, Biz күбрәк выявление онкология акцент бирәбез инде. Ул безнең беренче чиратта шул полиплар инде. Кичкенә генә башлангыч стадияларда табылган полиплар ул безнең лечениегә бик уңай тәэсир итәләр инде. Колоноскопия белән яман шишне диагностикаларга һәм дәваларга мөмкин. Поликлиникадагы колоноскопия аппараты бик куәтле. Аны алуда игенәче Илгиз Исламов ярдәм күрсәткән. Быел 206 райондашыбызга полиэктомия ясалган. Тикшерү узган һәр 5нче кешедә полиплар булуы ачыкланган. Бездә ничек бара? Беренче чиратта полипны күрәбез икән, без анализ алабыз. Ул биопсия дип атала инде. Биопсияны алабыз да шаллыга җибәрәбез. Безнең договор шулай инде. Шалдан урап кайткач, нәтиҗәләре билгеле булгач инде, без аларны инде алу вопросын эшләтәбез инде. То есть алдыртырга операция ясаргамы, алдыртыргамы, то есть менә шу конкретно уже соннан онкологлар әйтәләр инде. Табиб билгеләп үткәнчә, кеше яман шишнең соңгы стадиясында гына табибка мөрәҗәгать итә. Ник дигәндә башлангыч стадияларда яман шиш үзен сиздерми. Скрининг полиплар эзләүгә юнәлтелгән. Полипларны алып аткан очракта яман шиш азу өчен сәбәп булмаячак ди табиблар. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.